Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 27 гыйнвар җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак сюжетлар хакында кыскача. Студентлар бәйрәм итә 25 гыйнвар алар көне иде. Эшлекле, уңышлы һәм шибәр. Республиканың иң тәмле прәниген пешерүче Әлфия Галәметдинова ел хатын кызы бәйгесендә катнаша. Татарстан Республикасының туризм буенча дәүләт комитеты, туроператор вәкилләре һәм журналистлар эшкә туризмны үстерү максаты белән Соба җирендә очрашты. Футбол буенча район чемпионатының финал өлеше тамамланды. 3 ай буе спортчылар футбол белән яшәп, футбол белән сулады. Узып баручы атна матур бәйрәм белән истәлекле булды. 25 гыйнварда студентлар көне билгеләнде. Шул уңайдан үзебезнең телерадиокомпанияда яшьлекләренең иң гүзәл чорын кичерүче егетләр, кызларны кабул иттек. Орча педагогия көллиятендә белем алучылар Дулкын радиосы туры эфирында чыгыш ясадылар. Тулырак Ройля Галявина сөйли. Үзләре дә умырзая чәчәгенә тиң кызларыбыз безгә Орча педагогия көллиятеннән килде. 25 гыйнвар студентлар көне уңаеннан радиобызда чыгыш ясар өчен кунакка дәштек үзләрен. Алар иң матур киемнәрен киеп, шатланып та, дулкынланып та килеп җиттеләр. 91 еллык тарихка ия белем йортларының лаеклы студентлары икәнен яктырту җаваплылыгы бар аларда. Безнең көллиятә 900-дән артык студент укый. Студентлар төрле җирдән киләләр. Ераклардан да килеп укыйлар. Көллиятнең 2 уку бинасы бар, 2 тула торак яшәргә студентларга җир бар. Көллиятә 5 юнәлеш буенча укыталар. Музыка укытучылары, физкультура укытучылары, тәрбиячеләр, башлангыч сыйныф укытучылары һәм программистлар әзерлибез. Гөлназ Азат кызы үзебезнеке, Шәмәрдән кызы. Көллиятне тамамлау белән шунда эшкә кала. Студентларга музыка дәресеннән керә. Язгөл вокаль ансамблен җитәкли. Бу егет кызлар белән алар һәр вакыт юлда. Бәйгеләрдән, төрле сәхнә чыгышларыннан кайтып та кермиләр диярлек. Милли киемнәре, халык уен кораллары, татар җырларын үзенчәлекле яңгырашта тапшыра алулары аларны кабатланмас итә. Туры эфирда башкарасы номерларын бер кат кабатлап, егетләр-кызлар студиябызга уздылар. Алып баручы Диләрә Җаббарова тыңлаучыларыбызга безгә студентлар килде, бәйрәм чыгарылышыбызны башлыйбыз дигән сүзләрдән тынлык урнашты. Туры эфир әңгәмәсенә аларның һәр кайсы ныклап әзерләнгән. Үзләре белән таныштырдылар, музыка факультеты студентлары булганнары музыкаль күчтәнәчләрен тәкъдим иттеләр. Илсия Закарова Соба кызы. Ул көллиятнең йөзек кашы, җырлый, фортепианода уйный, уку йортларының данын яклап, бик күп бәйгеләрдә катнаша. Миңа көллиятта уку бик ошый. Студент тормышы әйткәндә буш вакытта юк дисәң дә була. Чөнки көн саен төрле конкурсларга әзерләнәбез, бәйгеләргә. Менә күптән түгел мин республика күләм татар кызы 2022 конкурсында беренче урын алдым. Һәм бик яхшы бүләкләр бирделәр. Без төрле түгәрәкләргә дә йөрибез. Мин Язгөл вокаль ансамбленә йөрим. Анда да төрле бәйгеләрдә катнашабыз һәм лаеклы урыннарны алабыз. Орча студентлары сафын Сабалар тулыландыруы бик күңелле. Бу сафта Олан елга авылыннан Әмир Зәйниевны, Югары Шытсудан Рәзил Шәрифуллинны, Шәмәрдәннән Алинә Газизованы күрдек. Гомумән, көллият республиканың бөтен районнары күрше Башкортстан яшьләрендә берләштерә. Иң ерак җирләрдән дигәндә Чиләбе, Ижау, Мариэл, хәтта Калининград шәһәреннән килеп укучы да бар. Әлбәттә, инде күпчелекне үзләренекеләр, Орчалылар тулыландыра. Орча студентлары бик хезмәтчән, тырыш, актив.
төрле бәйгеләрдә, конкурсларда катнашалар. Клиентның тормышына, язмышына бик тә нык роль ясыйлар. Аларның үсүенә, аның танылуына бик тә актив үзләренең үзләреннән бер өлеш кертәләр. Бу көннең тагын бер кунагы шулай ук Саба кызы Фәридә Галимуллина булды. Ул Казан Федераль университетында белем ала. Булачак журналист. Әлегә беренче курста белем ала. Студент тормышының серләренә төшенеп кенә килә. Аңарда яшьлек энергиясе ташып тора. Ул укый да, газета-журналлар белән дә хезмәттәшлек итә, ялкында үз рубрикасын алып бара. Университет телевидениесына сюжет-репортажлар әзерли. Барлык социаль шелтәрләргә постлар куеп барырга да өлгерә. Актив егет-кызларны иҗат эшенә чакыра. Киңәшләре кызыклы. Бүгенге көндә булачак студентларга киңәшем шул: бердән-бер дәүләт имтиханнарын ала белсә барысы биреп чыгачаклар. Аның өчен берничек тә борчылырга кирәкми. Без үзебез дә аның аша үттек. Хәзер инде әлбәттә ул вакытта искә төшерәбез ул күпме түккән күз яшьләрен. Әлбәттә бу кирәкмәгән эмоциялар. Хәзер инде мин аны искә төшергәндә бары тик елмаям. Чөнки хәзерге булган имтиханнар алар барысы да авырак, ләкин алар да вакытлыча гына. Булачак студентлар, курыкмагыз, имтиханнар алар барысы да бирелә. Һәм инде мин үзем журналист буларак сезне үзебезнең Казан Федераль университетында көтеп калам. Языгыз, укыгыз күп итеп, һәм инде әлбәттә сез дә булачак журналистлар булачаксыз дип өметләнеп калам. Без дә үз артыбыздан килүче кыю яшьләргә зур өметләр баглап калабыз. Киләчәк алар кулында. Әлегә гомер мизгелләренең иң татлы чоры, студент тормышының бар мөмкинлекләреннән кинәнеп калсыннар. Саба тулкыннары телевидениесында ел хатын-кызы ел ираты хатын-кыз карашы бәйгесендә катнашучы райондашлар белән таныштыруны дәвам итәбез. Быел бизнес-леди номинациясында җаваплыгы шикләнгән Саида җәмгыяте җитәкчесе Әлфия Галяметдинова тәкъдим ителде. Соңгы елларда Шәмәрдән прәнигенең даны республикага гына түгел, күрше төбәкләргә дә таралды. Бу баллы сыйның халык арасында шулай танылу алуында Әлфия Ризван кызының хезмәте бәяләп бетергесез. Алдагы сюжетыбызда тәүлек әйләнәсе үз эшендә кайнаучы эшмәкәр ханым турында. Көчле рухлы, уңышның югары баскычында торучы ханымнар һәр вакыт җәмгыятьтә соклану хисе уята. Республика, күрше-тирә өлкәләргә билгеле Саида җәмгыятен Әлфия Галяметдинова кияве Марат Гарипов белән 2013 елда оештырып җибәргән. Бу эштә безгә район җитәкчесе бик ярдәм итте. Без инде кредит алдык. Кирәк вакыт оборудованиеларны алдык тагын, эшне башлап җибәрдек. Ул вакытта әле без 10 тонна гына пряник чыгарадык. Бездә ул 6-7 кеше эшлидер. Күп чыгара алмыйдыр. Чөнки базарда безнең кебекләр бик күп. Кая барсаң дагын без эшлибез инде, безгә кондитерка бирәләр, бар инде безнең дип кире борып чыгаралар иде. Без Марат белән үзебез кибетләрдә йөреп, базарларга барып, үзебезнең продукцияны тәкъдим иттек. 4 ел без базар киштәсенә кирдек. Багетлар, потолкарны эшләдек и параллельно башладык, нашы пряникларны пешерә башладык. Но пряниклар тоже бик әләнсә бармыйдыр, качествосы юк. Әлфия апай шунда эшләп, качествоны әйбәтләп дома доводить итеп, бүгенге көндә менә пряниклар нинди хәлдә, ничек тәмләп ашыйлар, бөтенесе довольны, счастливы дигәндә, шул хәлгә китерде Әлфия апай. Беренче эш елы бик авыр була. Прәнекнең сыйфатын тиешле дәрәҗәгә күтәрергә шактый көч сарыф ителә. Уңмаган товар бик еш кире әйләнеп кайта. Тиешле хезмәт хакын түли алмагач, хезмәткәрләр дә озак тоткарланмый. 2 эшмәкәр прәникне төнлә үзләре пешерә, икенче көнне кибетләргә тараталар. Һәм менә соңгы 7 елда алар табышка эшли. Бу уңыш шиксез өйрәнүләр, тәҗрибә туплау, йокысыз төннәр аша килә. Пряникны чыгара башлагач тагын бит инде беркем дә килеп сиңа менә мин пряник пешерә беләм, ирен синдәген дип әйтми. Без инде моны үзебез эшли башладык бит. Моны өйрәнер өчен бик күп юллар узарга туры килде. Базарга керер өчен, халык безне танысын өчен безнең продукцияны безгә бик зур юллар үтәргә туры килде. Волгоградка да бардык без, Пензага да бардык без, Башкирияга да бардык без, Мәскәүгә без ел сайын Мәскәүгә выставкага барабыз. Быел да барып кайттык, менә быел оборудование карап кайттык.
шунда технологлар белән очрашып, үзе методым тыка дип әйтәм, менә шулай итеп ирәндем бу продукцияны пешерергә. Беркем дә сиңа рецептура чыгарып бирми. Тегесен салып карыйсың, монсын салып карыйсың, сиропны үзгәртеп карыйсың, унны үзгәртеп карыйсың, унның срогы булырга тиеш, выдерживаться итәргә тиеш име, яңа уннан пешереп булмый. Песок тагын бөтенес әйбәт песок булырга тиеш, ул ташый башлый сироп кайнатканда. Буларның бөтенесендәген белергә кирәк. Безнең производство унлап кеше, былай ассортимент безнең 15 пряник, 15 наименование ассортимент. Ни өчен нәкъ менә пряник җитештерергә уйладыгыз дигән сорауга эшмәкәрләрнең төгәл җавабы юк. Иң җиңеле исем сайлау булган. Маратның шул елны дөньяга килгән кызының исеме белән атыйлар. Мич һәм башка кирәкле җайланмалар исә лизинг компания аша алына. Ул оборудование без хайран кура бирдек инде. Пензага да барып курадык. Мәскәүгә дә выставкаларга барып кура бирдек инде. Беренче оборудование без алып Волгоградтан. Башта барган Пенза табылмадык. Шуны Альфия-Бай белән бергә киттек Волгоградка, шунда карап алып кайттык. 2 пич ротационный, 2 тестомес, 1 отсадочное оборудование, 1 штамповочное, 1 термоусадка, упаковочное оборудование, 2 машина, пряник ташуга. Әлфия Галәметдинова беренче һөнәре буенча технолог. Казан шәһәренең сәүдә техникумында укыган елларында ук Татарстан ресторанының кадерле хезмәткәре була. Гомер буе аш-су, туклану өлкәсендә хезмәт куя. Икенче һөнәре хисапчы аудит. Бу белгечлек буенча 15 ел Шәмәрдән ит комбинатында эшләгән. Хәзер ул тәүлек әйләнәсе шушы цехта хезмәт куя. Биредә эшләүче кызлар белән алар бер-берсен күз карашыннан аңлай. Бу цехта 2 ел гына эшлим. Миңа монда бик ошый. Әлфия апай начальстволар да бик әйбәт, Аллага шөкер, Марат абый да бик яхшы кеше. Корпоратив буенча тоже бергә утырырга тырышабыз, коллектив тагын бик яхшы. Бер-беребезгә булышабыз һәр вакытта да. Безнең Әлфия апага бик зур рәхмәт. Һәр вакыт ярдәм итә. Безнең хәлгә керә, көн саен безнең хәлне белешеп кирип китә. Кирәк вакытта булыша, кирәк вакытта ачулана, үзенең һәрбер фикерләрен әйтә инде. Миңа монда эшләү бик ошый. Без камырны җәябез, кисәбез, пешерәбез, глазировкадан чыгарабыз. Аннары ахырдан җыябыз, коробкага тутырабыз. Үзегез дә ашыйсызмы бу пряникләрне? Ашыйбыз, бик яратып ашыйбыз. Пряник пешерүдә иң җаваплы эш барлык ингредиентларны тиешле күләмдә әзерләп камыр басу. Бу эшне Әлфия ханым Кукмарадан килеп эшләүче Ираида Бектина белән бергә башкара. Иң җаваплы эш миндә. Әлфия Ризвановна белән икебез сөйләшеп, шул эшне башкарабыз без. Тырышабыз инде. Заготовкаларны ясыйбыз икебез. Пряник яхшы килеп чыксын өчен нишләргә кирәк? Менә Чын йөрәк белән эшлибез. Чын йөрәкне салып. Камырны башта кызлар җәяләр, аннары соң инде менә шушы формалар белән штамповать итәләр. Штамповать итеп баралар, пряник шушында листка тезелеп бара инде безнең. Без инде продукцияга бернинди дә химикатлар кушмыйбыз. Ул безнең үзебезнең технология белән эшләнгән сироптан гына пешерелә. Безнең пряникларның шуңа күрә саклану вакыты да гына инде 30 көн. Хәзер алар айга 40-45 тонна кондитер эшләнмәләре җитештерсә, киләчәктә производствоны тагын да киңәйтеп 100 тоннага җиткезү максаты тора. Һәм тагын иң мөһимнәре яңа шәтерү җайланмалары булдыру, сетевой маркетларга үтеп керү. Җитештерү хәләл гос таләпләре буенча бара. Пряник киштән пешә, аны кибәр өчен шушы агач киштәләргә урнаштыралар. Пластмасса, табигый булмаган башка төрле өслектә глазурь кибә алмый. Иртә белән эшкә килгәч, кызлар мине чакыралар. Мин чыгам, карыйм пряникларны. Пряниклар ошамый икән, пряниклар әйбәт булмаган икән. 10 коробкамы ул, 15 коробкамы ул. Мин ул коробканы халыкка сатуга чыгармыйм.
2020 елда пектиннан хәләл мармелад ясау эшенә алынганнар. Бу татлы сыйны көнгә 20 килограмм җитештерәләр. Украинада баручы махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм җибәрүдә дә Саида җәмгыяте үзеннән саллы өлеш кертә. Бүгенге көнгә барлыгы 200 килограмм кондитер эшләнмәләр озатылган. Әлфия Галәметдинованың күңеле киң. Ул хәйриячелек эшләрендә дә актив катнаша. Депутат буларак халык мәнфәгатьләрен кайгыртучы да ул. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы каршында эшләүче Мәрхәмәт кайгырту фондының райондагы вәкиле. Безнең инде актив катнаша бөтен общественный мероприятиеләребездә Шәмәрәндә. Һәм менә безнең инде депутатлар белән үзенең теләкләрен, үзләрен теге сайлаучыларның предложениеләрен давай итә. Һәм инде бик зур рәхмәтле инде без аны теге бер яктан үзенең эшеннән карамастан күп эшлә дип предприятие яңа булышу ягыннан һәм үзенең позитив ягы белән бик безгә ошый һәм без белән бик матурлап эшли. Нинди генә югарылыкларга ирешүгә карамастан, хатын-кыз гаилә балалар үстерү өчен яратылган. Әнисе Рәйсә апаның исән-сау булуы да аның өчен зур бәхет. Әлфия ханымның һәр көне аның хәлен белүдән башлана. Кызым, исән-сау бул. Исән-сау юлларда хатерлар белән кызар күрмә. Ярасың булдың әле. Минем ярдәмчем. Барыбыз ала кирәк син. Апайларыңа кирәк. Көчлелеге янәшәсендә яраткан кешесе, тормыш юлыннан бергә атлаучы ышанычлы ире булудан. Тормыш иптәше Рауил белән алар 2 кыз тәрбияләп үстергән. Олы кызы Наилә белән Маратның инде 4 баласы бар. Районга бик күп җиңүләр алып килгән чаңгычы кызлары Язилә Мәскәү шәһәрендә зур төзелеш оешмасында юрист хезмәтен башкара. Гаиләмнән меңләгән чакрым ераклыкта булсам да, гел әти-әнимнең кайгыртуын, йөрәк җылысын тыеп яшим. Әни миңа тормышта һәр вакыт зур үрнәк һәм һәр эшемдә терәк булды. Укуда да, спортта, карьера үсешендә булсынмы, әнием гел алга барырга, авырлыкларга бирешмәскә өйрәтте. Әти һәм әниемнең тырышлыгы белән мин бүген аягымда нык басып торам. Мин аларга гомер буе бик рәхмәтле. Ире Рауил белеме буенча инженер төзүче, бүгенге көндә Нижневартовскида командировкада. Мин бәхетле ана. Мин бәхетле хатын. Бүгенге көндә Аллага шөкер, минем яраткан эшем бар, яраткан эшем белән шөгыльләнәм. Киләчәктә дәген Аллаһ Тәгалә куйган максатларымны үтәп, шушы тормышта, шушылай иттереп, гаиләм белән бергә, тормыш иптәшем белән бергә яшәргә насип итсен иде. Мин бүгенге көндә бик бәхетле һәм һәр хатын-кызга да бу бәхетне телим. Әлфия Ризван кызы юкны бар итеп, дөньяга шатлык өләшеп яши. Ул тормышның төбеннән күтәрелгән дигән сүзләр дә нәкъ менә аның турында. Яулыйсы үрләре бик биек, шуны уйлап, максатына таба атлый. Татарга ат тәүге мәхәббәте кебек үк кадерле. Тормышыбыз ничек кенә үзгәрмәсен, нинди генә көчле техникалар килеп кермәсен, ат җыны кагылган кешеләребез бар әле. Шуларның берсе Мәртин авылында яшәүче һәм 25 гыйнвар көнне 90 яшын каршы алган Инсафетдин бабай Шәмсетдинов. Без аның турында чыккан сюжетны юбилее уңаеннан кабатлап бирәбез. Без килгәндә Йолдыз кушаматлы ат тыныч кына оранда йөреп тора иде. Ләкин уяулыгы үзе белән булган, камераны эшкә кушкалаганчы ораннан чыгып та качты. Атның хуҗасы Инсафетдин бабайга ат җыны кагылган дисәк тә була. Кичкенәдән атлар арасында кайнашып үсә ул. Бу аның 5нче аты. Сугышка киткән чук, әти бригадир. Мин аның атын җырактан туктар белән конечно шуны оп кайтадырым. Шуңа итәдерим. Аннан арбага утырып барып, ул җилүчәне китә. Мин атны арбага басам да көт кертеп чаптырып йөрим. Шуннан бирле ат белән зурланнан инде 50 елларда ат кара канышыга куйдылар. Бәләкәйрәк кенә. Укымадым инде, 4нче класска гына укыдым. Шуннан ат кара куйдылар. Шуннан бирле ат белән эшләү. Ат караганда бик авыр дия. Гыймади бабай сөйли торган. Күтәрәбез, күтәрми булганнарга. Әзрәк фураж бирмисезме, үлмичә калганнарга. Итеп бара торган Гыймади апай. Инсафетдин бабай атны акыл иясенә тиңли. Ул ышанычлы дусты да, тынычландыручы да. Бүтән транспорт түрендә алыштыралар. Һәр эштә алыштыргысыз ярдәмче. Атның акыллылыгын, атның тырышлыгын
Мен өзім білем. От біле бақшаны суқалайлар, кітірмалайлар, от біле шешелер, уралар, суғалар, от біле итіп тапсыралар. Bütün unga қатындардан ungan ol at. Bütün işini bilе, bütün iş var işini at soğar göre bir kaderli hayvan. Bir yaratam soğar göre. At bile bir dost. Ömür boyu at bile yaşadık. Maşina da almadım, motosiklet de almadım. Bir bilse bir alıp tuzdurganım bilem. Bütün iş ve yürüden buldu. Brigadiyimize bulmuşlarım. Zat firmada traktör brigadasının uçutçuğuna. Kişiler yüzeyini uçuyorda gülceye uçuruyorda buldu iş. Öyle şu at böyle at kalkız at biraz iş var. Oturup sap giderim. O kaytıp gitti. Ben zil içeriye girip gitkeş. Ölüp kaytıra kalanlar dağı. Öyle şöyle zil uçurup atın kadrini bildim ikinin. Хәзер атның авылдагы роле шул кадәр үзгәрде ки, авылда ат күрсәң ах итәсең. Атка гаҗәпләнеп карый торган заманга җиттек. Атның дәрәҗәсе хәзер күтәрелә бара. Инсафетдин бабайның кызы Гүзәлия аның да атларга бәйле хатирәләре бик күп булып чыкты. Бала чакта безне әти арбага утыртып, ат белән һәр вакыт аңа атка утырып китәр өчен хыялланадыр инде. Аңа атка утырып бару кибет янына хәтлеме, фермага хәтлеме атка утырып бару безнең өчен улы бәйрәмие. Şu әтине эштән кайткан көтеп торабыз да, ул ашаганнан соң чыгып җыйналышып, чыгып арбага төяләбез. Монда күрше кызлары да, без монда бик күп бала чакта. Шул аннан соң берсендә бер вакыт ат белән без фермага хәтлемендек, сеңнем Кадрия белән икәү генә. Без инде һәр фермадан җыяу төшәргә тиеш булабыз. Инде фермада әтине эше биткәнче көтеп тора алмыйбыз бит. Икебез буран көне төшәргә чыктык, каршыбызга ыжгырып бер ат килә. Шундый курыкты хәмин улырак бала булгач үрмәләп юлның кырыена чыктым. Сеңнем Кадрия юлгадан чыга алмыйча калды. Хәзер фермадагы апалар кычкыралар, инде битте баланы тапты дип. Ходай рәхмәте ыжгырып килгән ат бала янына килеп җитүгә шып итеп туктады. Башындагы шәленнән байып тишләп алып кырыга алып куйды. Шуннан үзе китеп барды. Менә атның акыллылыгын әти дә сөйләгәнен чыгып әйтәм инде. Атның акыллылыгын шул вакытта билеп калдым мин. Ат шул хәтле акыллы хайван икән әйтәм. Мәртин авылында яшәүче Шәмсетдиновлар төп нигез җылысын саклап туганлыкны хаклап бик матур гомер кичерәләр. Инсафетдин бабайның төп ярдәмчеләре улы Илсур, килене Җәмилә. Һәр эшне бергәләшеп башкаралар. Авыл җире булгач ат белән эшли торган эшләрдә шактый. Җәмилә дә элекке елларда ат белән эшкә йөргән. Эшкә барып җиткәч, атның дилбегәсен бәйли идем дә, авыл юлына каратып бастыргач, ул үзе кайтып китә иде ди. Дөрес, Инсафетдин бабай олы яшьтә булгач, балалары бер ара атны битрик мәллә дип тә уйлаганнар. Аттан башка булмыйын дип асрау түгел, әтигә бер юаныш булсын дип асрау. Менә әйтте бит ул бер атыбыз кулынды алмыйча үлде дип. Шул вакытта инде әтинең яше хайран олы ул вакытта 70ләр тирәсендә булгандыр. Ат кулынды алмады, атны суярга мәҗбүр булдык. Әтигә инде әйтәбез, әти бүтән ат алып тормыйг инде, син олы яшьтә кеше, ат белән мәшәкатьлән алмыйсың дип. Шуннан юк, алабыз булгач алабыз диде ул. Мин дә аннан соң уйладым да әйтәм, әз булса аңа кыймылтарга, хәрәкәтләнергә бер сәбәп бит бу. Туктале, әтинең сүзен тыңлыйк дип, аңа шул әнә тыякларыннан ап кайттык инде атны. Ул шул хәтле менә ат янына чыгып кергәннән соң үзендә шул хәтле энергия тоямы, рәхәтлек тоямы менә бер кыймылтап чыгып кергәч, шуның янында тынычланып, рәхәтләнеп кергән шикелле тоела минем өчен. Ат элек-электән татар кешесенең аерылгысыз юлдашы булып саналган. Алай гына да түгел, 23 төрле халыкта ат изге хайван булып санала. Атларның дәрәҗәсен күтәреп, без милләтебезне дә саклыйбыз. Илдә эшкә туризмны үстерү эшләре көчле темплар белән үсеш кичерә. Безнең Соба районында искәрмә түгел. 2023 ел якынлашкан көннәрдә әлеге җирлектә тагын бер сәламәтләндерү комплексы ачылды. 25 гыйнвар көнне биредә республиканың туроператор вәкилләре һәм журналистлар өчен Татарстан Республикасының туризм буенча дәүләт комитеты пресс-тур уздырды. Чарадан безнең хәбәр. Биредә 3 төрле комфорт, делюкс һәм люкс категориядәге 40 төрле номер, гаҗәеп табигать күренеше ачылучы 60 кешегә исәпләнгән ресторан зонасы, фитнес һәм үз конференц залы бар. В Республике Татарстан появляется комплекс именно направленности спа
медицина, потому что сейчас огромный запрос есть в целом вообще, даже не только в нашей республике, а в Российской Федерации на строительство номерного фонда. Об этом говорил и Владимир Владимирович в своих выступлениях на заседании Госсовета, об этом говорил и вице-премьер Чернышенко. Вот. И это заложено и в целях нацпроекта, потому что для того, чтобы наши жители комфортно путешествовали по нашей стране, необходим качественный номерной фонд. Биредә ял итүчеләргә сыйфатлы медицина хезмәте тәкъдим ителә. СПА оригинал юнәлеш. Һәм Россиядә алар берничә генә. Экотуризмны да үз эченә алуы комплексның өстенлекле ягы. СПА у нас несколько направлений. Это 2 бассейна, которые располагаются рядом с открытым панорамным видом. Это гидромассажный бассейн, бассейн для вольного плавания. Дополнительно еще идет флуатинг для оздоровления с магнитной солью. В воде человек пребывает, получает расслабление и оздоровление. Дополнительно есть сьюты, как русский, менгерский сьют. Дополнительно идет соляной грот, где гости наши могут вдыхать солью, которая идет гималайская, она идет именно от стен, встроенная в стены, дает паровые эффекты, и гости, пребывая в этой комнате, получают оздоровление через дыхательные органы. Таким образом, насыщается микроэлементами положительными организму гостей, и гости получают оздоровление. Комплекста махсус дизайнерлар эшлей, барлык җиһазларда чиста экологик материаллардан. Очень нравится комплектация номеров. На самом деле к таким деталям и с такой дотошностью не часто у нас подходит. Республика Татарстан в этом плане развивается. Достаточное количество средств поступает из бюджета, и это вливание, наверное, частного бизнеса, потому что комплекс Менгер по комплектации для 5-звездочного отеля на данный момент соответствует. И хотелось бы отметить подход как к самому оформлению номера, который располагает к отдыху. В комфортной кровати, хорошее постельное белье, очень внимательно отнеслись к деталям, очень внимательно отнеслись к наборам, которые располагаются в ванных комнатах. Естественно, это радует. Это все направлено и создано для комфорта гостя. Биредә чистарыну, релакс һәм идеаль авырлыкны саклау буенча New Life яңа тормыш уникаль программасы эшли. Менюны төзү диетологлар тарафыннан башкарыла. Очень красиво, мне понравился, банька топится, прям смотрите, дым идет, из нее гостевые дома, все замечательно, уютные номера. Но мне бы интереснее было летом сюда приехать, потому что немножко здесь как-то сейчас пока как-то морозно. Дөньядагы вазгыять үз кагыйдәләрен урнаштыра. Күпләрнең ялы хәзер үз илебез, республикабызның ял комплексларында үтә. Саф һава, чиста экология, дөрес туклану, көзгедә ялтырап ятучы күлләр, утын мунчасы, бассейннар. 1000 тапкыр ишеткәнче, 1 тапкыр күрүең артык. Бу көннәрдә Мингер авылында Шәмәрдәндә туып үскән Татарстан Республикасы Рассамнар берлеге рәисе урынбасары, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, республиканың халык рассамы педагог Мөдәрис Минхаҗев җитәкчелегендә рассамнар командасы эшли. Алар шушы җирлекнең иң матур күренешләрен үзләренең картиналарына күчерә. Мингер рассамнар өчен барлык иҗади мөмкинлекләр ачылган оҗмахка тиң җир. Аларның кыл каләме бер көндә туктап тормый. Авылның матур күренешләре киндер тукымада мәңгеләштерелә. Бер сүзгәрүдә безнең менә җыелды команда, монда Рәсәйнең төрле почмакларыннан җыелдылар. Шириповецкида менә безнең профессор Вера Филиппова килде, Кировтан Аркадий менә килеп керәчәк. Монда Чебоксардан, монда Башкиридан менә рәссамнарыбыз бар. Һәм инде Татарстанның бик күп шәһәрләреннән минем кыл каләм ияләре, дусларым җыелдык. Һәм шуннан да куанычның чиге юк. Бу инде атала кайту дип шәхсән минем кайту үземнән түгел, ә үземнең менә әсәр бит сотня ди гаскәриләрнең йөзлек белән кайту. Без инде коралланган үзебезнең кыл каләмнәр белән, киндерләр белән, һәм инде әлбәттә күңел тулып, шашып иҗат итү теләге белән. Менә инде безнең яртысыннан күбрәк вакыт үтте. Менә әле бүген санадым, 36 картина уже бүләккә әзер уже. Әле безнең менә бүген дә килде, итәдә килеп торалар. Әле безнең хиттан торып эшләүчеләребез дә бар. Безнең 41-гә якын картинабыз бүләк булачак. Мин күптән уйлап иридем, туган ягыма нәрсә бүләк итим соң дип. Һәм менә Аллаһның ярдәме белән
Cevdet Mitkatıç'ın kişi bilen, Raşit İzahidiş'in keng tilagi bilen qatып çıktık şu taraflarga. 30-дан артык рассам 2 сменага бүленеп чиратлап ижат иткән. 28 гыйнвар көнне ачылачак күргәзмәдә аларның 40-тан артык эше Мингәр авылына бүләк итеп тапшырылачак. Мин беренче тапкыр бу якларда, миңа бик нык ошады. Действительно, бу пленарда әйтергә була жемчужина Татарстанның дип әйтергә пошмакларының берсе. Табигать ягыннан бик шәп, матур, шундай күңелле, менә шул үзенең рәсемдә дә шушы якларның, Мингәр якларының матурлыгын кеше кулы күп монда инде. Җәүдәт абыйга бик зур рәхмәт. Рассамнарның иҗат эшен күргәч, төбәкләрдә яшәүче халыкта да сәнгатькә карата икенче караш барлыкка килә. Алар үзләре яшәгән җирнең ни кадәрле матур, кабатланмас икәнлеген аңлый. Вот все наши проекты за последние годы здесь, на территории Республики Татарстан, они не только такого вот художественного порядка, они художественно-образовательного порядка. И мы передаем вот свой личный опыт. У каждого художника база, школа и еще большой личный опыт своего творчества. Поэтому мы вот стараемся передавать ребятам, взрослым, вот все, кто к нам приходит на мастер-классы, вот этот опыт. И, конечно, после наших посещений, наших проектов, это вот нам местные жители говорят, начиная от мала до велика, что они совершенно другими глазами начинают смотреть на то, мимо чего каждый день проходили. Мингәр авылының үз шәхси рассамы да бар. Файзрахман Камалов биредә яшәп, төрле картиналардан тыш кызыл балчыктан профессиональ дәрәҗәдә сыннар иҗат итә. Әлеге заманча сәнгать остаханәсе әле узган атнада гына рассамнар катнашында ачылды. Кышкы Мингәрнең гүзәллегендә күрсәтеп була икән, менә кыш булса да, җәй көне инде матур. Без инде җәйгә дә уйлыйбыз, хәзер җәй көне дә үткәрергә. Һәм шушы мастер-класслар алып барабыз. Монда балалар уже килеп, менә шушында музей ясадык, шушы выставочный зал. Һәм рәссамнар үзләренең эшләрен калдырып, теләгән кеше килеп, рәхәтләнеп карап кына китү түгел, теләгән кеше сатып та алырга мөмкинчелек булачак. Менә шушы эшләр белән без шөгыльләнәбез бүгенге көндә. Һәр картина күңелгә үтеп кереп, җирлекне яхшы белгән кешенең күңеленә шатлык өсти. Иҗатның матурлыкның чиге юк. Гади генә күренештә картинада гаҗәеп чагылыш таба. Хәзер спорт яңалыгы. Шушы көннәрдә футбол буенча район чемпионатының финал өлеше тамамланды. 3 ай буе спортчылар футбол белән яшәп, футбол белән сулады. Финалда кемнәр җиңде? Сорауга җавап алдагы сюжетта. Футбол буенча район чемпионатының финал өлеше тамамланды. Ярышлар ноябрь айыннан ук башланып киткән иде. Саба һәм Шәмәрдән зоналарында барысы 33 команда катнашты. 350 спортчы уеннарда үз көчен сынады. Ноябрьдән башлап һәр спортчы хәрәкәттә булды. Шәмәрдән зонасында җиңгән һәм Саба зонасында җиңгән футболистлар, мини футбол сөючеләр дип әйтергә кирәк. Бүген җыелдылар шушы Саба мәктәбенең яңа спорт залына. Бүген инде без монда билгелибез 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче орыннарны. Безнең менә Саба зонасыннан 4 иң көчле команда шушы финал өлешенә чыкса, Шәмәрдән зонасыннан да шулай 4 иң көчле команда финал өлешенә чыгып, менә инде бүгенге көндә шушы 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче орыннарны билгеләп ятабыз. Инде спортчылар елдан-ел әзерләнеп килә. Ел дәверендә шушы ярышларга әзерләнәләр. Моның инде район башлыгына рәхмәт әйтеп китәсе килә. Елдан-ел призлары достойный без командаларга бирәбез. Монда оешма җитәкчеләре үзләре кызыксынулары бар дип әйтергә кирәк. Командаларны форма белән, экипировка белән полностью тәэмин итәләр. Шуңа күрә футбол инде алга таба бара. Безнең шушы җегетләребез республика мәйданнарында да яхшы чыгыш ясыйлар.
Шуңа күрә инде чын күңелдән әйтәсе килә, мини-футбол Сабада үсә, алга таба бара дип. Инде менә яңадан шатлыклы хәбәр. Безнең 2022 елда төзелә башлады. Шушы мәктәптән ерак түгел генә шулай тагын бер спортзал. Инде 23 елда, Алла бирсә, шушы мини-футбол сөючеләргә тагын бер менә шундый күркәм зал булыр дип көтәбез инде без. Уеннарны күзәтүчеләр футболчыларның һәр хәрәкәтенә игътибарлы иделәр. Туп йөрешен алар күз угыннан ычкындырмадылар. Футбол майданында Шәмәрдәннең Шылыпуымга һәм Килдебәк авыл җирлеге командасы. Алар 2нче һәм 1нче урыннар өчен көрәшә. Ничә еллар буе район чемпионатында 1нче урынны алып барган гашчыларга каршы туру Килдебәк авыл җирлеге командасына бик авырга туры килде. Аларның үҗәтлегенә, осталыгына сокланып карадык без. Соңгы нәтиҗәләр буенча 1нче урынны Шылыпуымга командасы, 2нче урынны Килдебәк командасы, 3нче урынны Яблаштау командасы алды. Матур футбол күрсәттек, бик күңелле булды. Ел сайын без тырышабыз 1нче урынга барырга. Компрессорный станция ул гел зур. Безнең оешма әйтик шулай гел тырышабыз оларга 1нче урынга бите волейбол, футболларга катнашабыз бите. Менә хәзер әзерләнәбез. Газпромский спартакиада безнең була зимний. Шунда мини футбол үтәчәк. Шуңа әзерләнәбез. Бик авыр булды. 2нче елга Алла бирсә күбрәк шөгыльләнеп 1нчелекне алырга дип торабыз инде. Шундай авылларда шундый уңайлыклар булмаса, мондай нәтиҗәләр булмасы. Инде менә әйтеп киткәнчә, безнең районыбызда 100дән артык, 150дән артык бүгенге көндә шушы мини футболда катнаштылар. Һәм инде аның бит әле өлкәннәр арасында тагын ярыш булачак. Алар өстәлә шайтып залларыбыз бүгенге көндә уңайлыклар булган аркасында, җиһазланган аркасында безнең нәтиҗәләребез дә инде республика алдында да елдан-ел үзгәреп бара. Беренчедән менә безнең бер возрастта балаларыбыз 3нче урында калдылар. Сәламәтлек ярышы теге авыл хуҗалыгы арасындагы анда безнең 1нче урында. Шул вакытта хәзер инде бүгін 2 команда Высшей лигада, республикада уйныйлар. Менә узган ел берсе Высшейда, берсе 1нче лигада, хәзер 2 команда барлыкка килде. Аның артында зур хезмәт. Инде беренче шул вакытта минем әйтәсем килә тренерларга, алар булмаса бер теге ул биналарны төзергә була, матур итеп төзергә була. Но тренерлар булмаса, һәм анда уйнаучылар булмаса, аның үз зал кирәк булмый дип әйтик инде. Бүгенге көндә заллар тулык менә шушы менә мәктәптә генә алсак та, иртәнге 8дән кичке 10-11гә хәтле ул көн сайын хәрәкәттә. Инде безнең менә мин мисал гына әйтеп куям, Килдебәктә безнең шундый мәктәп төзелгәч тә зур зал булдырылган иде. Дөрес хәр ничә еллар булды бит инде аңар безнең анда төзгәнгә бер 8 ел булды. Менә шундагы балалар, үскән балалар, алар башта астагы лигада узган ел, быел уйнадылар. Менә бу зур лигада уже 2нче урын алдылар. Ул менә бәләки генә авыл балалары. Минем әйтәсем килә шулай ук Мишабашта. Менә Мишабашта да әле анда залның мондый зурлыклары юк. Үзләренең бәләки залда йөрәнеп, һәм инде бүгенге көндә менә алар да 3нче урында. Уеннар тамам. Җиңүчеләрне бүләкләр вакыт җитте. Командалар өчен җан атарга килгән Сабаның данлыклы баянчысы Вилорик Агавалюллин кулына гармун ала. Ул футболчыларны әнә шулай тәбрикли. Саба муниципаль район башлыгы Рәис Минниханов иң оста уенчыларга, җиңүче командаларга диплом һәм акчалата премиялар тапшырды. Җан атарларның көчле тавышлары, гармун моңы, спорт залындагы уңай, рәхәт атмосфера безне өйгә кадәр озата кайтты.
Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Чыгарылышны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Мин сезнең белән реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырмын. Бүгенге кичләр күңелле, алдагы яллар мавыктыргыч үтсен. Исән-имин булыгыз.